видео түшүргөндө бир тууган шалтыратты да энди. Әңгіме Таджикстанға шақырткандар. Шунда бір китап югалган. Мен алар таджиклар турунан Тотористони ман деген китап чыгарган. Бир генә экземпляр калды. Шуны изләдем, башым катты ничә көн буена. Аны күбесе менә язучылар ике китап чыгарса, кеше язучы дип, язучылар оешмасының агзасы дип аны кабул итәләр инде. Мен әйтәс килә, ничә кешене күрдем, баралар да спонсорский ярдәм сорыйлар да. Фәлән 150, 200, 250 мең каядыр сорыйлар да, китап чыгаралар да, бушлай таратып бериләр. Мен әйтәм, син әгәр дә язучы дип үзең санасаң, син китапны чыгарынчы да булса, сатып бир. Шунда һәр кайсын сатып битерсәң, шунда син язучы. 100 дәнәме, 1 дәнәм, 1000 шутламыйм инде. Менә нихәтле күп моны. Юк, менә имеш күпме чыгаралар. Мин ничә тапкыр әле Сабантуйдамы, менә мине мактап куялар шунда. Мәсәлән, Сабантуйда. Шул bir абзый яныма килде да соңгадан, менә сиңа ди китапты бүләккә дип язып бирде. Мен аны укысынап килде. Бер дусым да кызым китап чыгарды ди, укалым әйтеп укысым килми. Ни ди предисловие яз әле анарга. Мен әйтәм, язасым килми ага. Нәрсә мен предисловиелар. Хатта бер типография директоры миңа имеш кеше аркылы әйткән, бер предисловие язмасмы? Мен әйтәм, ул миңа исемемне, фамилия, акча түлиме эшләгән өчен? Юк ди. Шунысын мен әйтәм, ул китапны укып чыгара кирәк, шунысын анализировать итеп. Шунысын мен әйтәм, язган өчен түлиме, түләнми. Исемемне булырга буламы куярга мен әйтәм? Юк, булмый ди. Алайса мен әйтәм, ни мен бушка эшләргә тиешме инде, менә кара. Бәре тик эзлиләр, менә шундый. Ул бушлай бер дә китап бастырмый мәсәлән. Синнән көтәләр, сине менә ахмак дип имеш бушка имеш эшлисең. Ул бит син бушка эшләсәң дә ул бит нәрсә инде? Бездә нәрсә диләр инде? Эш җимеше. Алай ярамый ул бәрбер. Вакытыңны бушка уздырып. Әллә нинди китап, ул дини китап булса, мәсәлән, савап булыр. Ул әллә инде бүтән бер ниндидер китап. Мә, чәчәк бәйрәменә килеп төштек без. Менә сизгән шикелле, менә журналист ул, гел шул менә шулай була. Мен әле бер көнне элек булган ГЭС поселогында, инвестиясында шундый хәл булды. Алар ат чабышы булды бәйрәмдә. Мен тотализатор булды. Ул вакытта имеш күптән инде 80-нчы ел ахырында, 90-нчы елның башындамы. Мәсәлән, ялгыш куйдым мен, анда киләм инде зур дефицит шундый киләм. Отырга буладыр. Мен шул бер атка куйдым. Интервьюны алдым. Ништеп килдем дә бер кешедән. Ул соңдан инде җиңде ул менә. Мен әйтәм, һөнәри нәрсә диләр инде? Интуиция көчле, менә кешелекле интуиция юк. Нәшителгә кеше бара да безнең кеше. Ул бер дә көтми, бер кышкырылар, нәрсә дип, бер кайчан юк. Анда полиция да хатта кешегә тик ярдәм итәргә тора. Бездә менә көтеп торасың хәзер. Берсе акыра башлар, нигә төшерәсең дип менә утыралар да, мәсәлән, урамда әбиләр сатып бернәрсә. Кышкыра башлар. Мине төшерергә ярамый. Мен әйтәм, нигә? Менде хакым бар. Мен әйтәм, син җәмәгать нишин җәмәгатьчеле урамында нәрсә дип әйтергә? Вообще место урысча инде. Җәмәгатьчелек урынында дисә дә ярый инде. Булар огородниклар чыккан инде сатырга. Сейчас я схожу в этот. Саталар икән. Шидилдә елмаеп кул селтиләр. Бездә менә кайсы вакытта усал карыйлар сине төшергәнгә. Менә монда күпме тора? 300 сум. Рәхмәт. Яхшы, 300 сум кыйбат түгел. Ана урамда 400 дип утыра. Шусы 350-гә. Бер вакытта 350-дән сатадыр, мин 2 алам. Берничә тапкыр алдым да. Шунасын инде
Шуннан карасам кояшта. Мен әйтәм, күләгәгә куйыгыз балыгызны, ярамый, бозыла ул. Бер бардым әйттем, ике бардым әйттем, күтне дәлми ул. Бал, юка балын аласым, ашкысым килсә дә бармадым, инде алмадым да. Кояшта бозыла ди ул. Файдалы сыйфатлары бетә ди. Менә базар сатучылар алар бер төрле психология сөйләп килде менеме. Әле телефонна шалтыраткан не. Нәрсәдер сөйләп киттек. Мен таҗиклар турынан берсен тоттым да әйттем, яхшылар күп инде арасында. Шунда да кайсы вакытта килеп чыга. Мин вакытында алар турынан шул китап чыгарган идем. Ал китапка төлес килә, түләргә тиеш. Берсе әйтә, ни ди менә ботинка белән бирәм сиңа. Яри дим. Ул ди 1600 тора, мин сиңа ди 1200-гә бирәм, как своему ди. Инде яри дидем, риза булдым. Икенче көне барсам, малай сатып тора. Әйтәм, күпме тора? Малай әйтә 900 ди, но сиңа ди, как своему 800 ди. Шуннан мен мәчеттә күрдем дә намазда булдык. Мен әйтәм, нигә алай эшләдең дидем. Теге сугынып әйтә, это на йо нәрсә дип мен әйтәм, бергә намазда басып тордык, шулай ни сөйли ана. Кара мен әйтәм, хәбәхәт мен әйтәм. Ул ботинкасы мен Одессага бару булды, ни Украина, теге ни Молдова аркылы. Бер атнамы 10 көнме узды, ниләре нәрсә инде, там сүзне. Гафу итегез, урысча подошва дигән очты да китте. Игътибар итегез, монда Сабантуй җире, элек менә монда бик күп ялар, ниләр, кафелар, бик күп киш белән киләдек, бер дустыбыз белән кафеда утырып чыга, шәйләр эчеп нәрсәме шулай йөридек. Хәзер инде бетерделәр аларны. Мин башта ул теге сәүдәгәрләрне, сәүдәне темасын газета алып барганда, хатта ничә бер шакырымнан алдан ерактан күрәдер, менә әйтәм, бу Октябрьское акционерное общество, менә бу мәсәлән Боровецкое, бу Комсомольское, бу Камское, менә бу әйтәм, Мынсы центральный. Алар бәйрәмнән бәйрәмгә бер төрле инде ни палаткалары ерактан күреп килеп, шуларны фото ясап, фото түгел инде күбесе язып алам да, газетка чыгарадыр, тутырып шул сәүдәгәрләрне. Ничек матур бәйрәм. Аларны аңларга була, алар мәсәлән матур итеп чыгаралар да, бөтен яшелчә ниләр белән, җимешләр белән, яшелчә белән. Шунысы кояшта көн буена ул шиңе бетә. Шиңе бетә. Алар әллә үзен хезмәт хакыннан түлиләр, әллә нәрсә. Шул вакытта шундый ни гадәт буладыр. Шул ниләр белән яшелчә, ни белән җимешләр белән матурларга зур стендлар ясарга. Менә шунда иртәгә кич белән Алла бирсә салют яңгырашак сагать 9-ларда. Анда музыка була ниндидер. Шуны төшерсәң, ни за жалобы нарушение авторских прав дип тотыналар. Шунда бигрәк YouTube'та кызык булды. Бер кайдан бер җир тавышы булса, шул ук имеш ни монетизация да юк, бернәрсә дә юк. Нарушение авторских прав дип, ни монетизация в пользу автора дип. Bu Şallı şəhərinin yeri var. Şeşək bəyramin indi monda урнаштырырга уйлаганнар, күчерергә ахырсы. Менә бу ак батырның бер хәләл ни юк, хәләл түгел әле. Шушкасыз бер юк менә ризыклары. Бер килгәнем аптырап киттем. Бүтән ризыгына шушка салалар. Менә Татарстан илендә үзе татарча исем кушып, ак батыр дип атаган шәһәр буенча күләмендә шул шушкалы ризык саталар инде менә. Алар ишсәләр шуны менә ништер кабул итсеннәр безне тәнкыйтьләгәнне.